Yıllar күк ауыр булсаң да, тыллар күк сабыр икәнсең. Туган халкым имән булса, син аңа тамыр икәнсең. Мөдәррис Әгъләмов. Бүген бийек шагыйрыбыз Габдулла Тукай туган көне. Бүген туган тел бәйрәме. Саулармысыз? Бар күңеллелек бүтән дөньяда бар бер ям бүген. Нәрсәдән бу? Мин беләм бәйрәм бүген дип тапшыруыбызның бәйрәм чыгарылышын башлыйбыз. Казанда тантаналар Габдулла Тукай һәйкәленә чәчәкләр куюдан башланачак. Сәгать көндез 12-дә мәдәни программаны Габдулла Тукай әдәби музее Тукай урамы 74-нче йортта ачылачак. Биредә урам сәхнәсендә ядкәрләрдә Тукай рухы дип исемләнгән шигъри һәм музыкаль тантана узачак. Бийек шагыйрыбыз Габдулла Тукай ягына сәяхәт кылып, Арча педагогия көллияте тарихы белән танышырбыз. Карлыгач балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр Тукай шигырьләрен сөйләр. 19-нчы гасырга да барып килербез, ул вакыттагы кием заманча күлмәкләрдә чагылыш таба. Балалар иң күп ятлаган шигырьләр ул әлбәттә Тукайныкы. Арчаның 2-нче номерлы Карлыгач балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр даһи якташларының шигырьләрен бик теләп яттан сөйли. Шигърияткә һәм әдәбиятка игътибар Тукай туган көндә генә түгел, елның һәр көнендә истә торсын иде. Һәммәбез тарафыннан да. Әйдәле Акбай, ирәнсин, артагын белән тор. Алма, топ-топ, тиз утыр, яхшы утыр. Ник азапуйсың син мине, мин әле бик кечкенә, мин туганга тик 2 ай яшь кенә. Юк кирәкми, мин ирәнмим, минем унисым килә. Шу буыннарда ятасым, шунда уйсым килә. Эвжуләр май, тырыш яшьләр, зурайгачай сызу, картаеп кайткач буыннан, эш белү уңайсыз ул. Күптән түгел безнең тәрәзә капкачын уя итте минем сөйгән каргашым. У көн буе авызы белән балчык ташы, балчык белән матур итеп уя ясы. Күп эшләде димичә, бара-бара чыгарды матур балаларда. Ашыксалар каргашының балалары, шибенчер китеп кайтаналары. Ашлыклар үсте, башаклар пеште, кыяш пешрә, тиргә төшрә. Халык ашыга, китап басуга, улагынуга, бу качан була. Безнең Гали бигрәк тату кәҗә белән, менә кәҗә карап тора тәрәзәдән. Гали аны ширәм белән кунак китә, кәҗә рәхмәт акы сакалын селкетә. Әйтәди күбәләк, яшик бергәләп. Бу Хайдар кыбышып, Алмайсың син нишек, ничексың тормышын, ничексың көн күрмешен. Бише тезеп табалмасын ризык. Мин торам кырларда, болында, урманда, уйныймын, очамын якты көн булганда. Иркәри һәм сөяк кояшның яктысы аш буладыр миңа чәчәкләр кушысы. Җагымарым бик кыска бары бер көн генә, бу яхшырам җитмә һәм тимәсе миңа. Мәктәптә туган тел дәрестә генә түгел, ишек төбендә үк башлана. Балаларның татар телендә исәнмесез дип килеп керүләре бу мәктәпкә аерым бер нур өсти. Сүз Адымнар полилингваль мәктәбе турында бара. Монда дәрестә, тәнәфестә, актлар залында туган тел һәр даим яңгырый. Милли чаралар да өзелми. Шуларның берсендә безнең иҗат төркемендә кунак булып кайтты. Татарстанның халык шагыйре Рауил Абый Фәйзуллин әлеге мәктәп балалары белән очрашуда катнашты. Улпат шагыйренең яшь буынга җиткерер сүзе әлбәттә аз түгел. Адымнар полилингваль комплексына килеп кергәч, мәхәббәт бинаны гына түгел, ана телендә сөйләшүче балаларны күреп тә сөенәсең. Менә ни өчен язучы һәм шагыйрьләр Адымнарда яшь кунак булудан баш тартмый икән. Бүген исә биредә халык шагыйре Рауил Фәйзуллинны очраттык. Ул укучылар белән очрашуга килгән. Бәйрәм айлыгы, Тукай айлыгы. Шуңа күрә бу 3нче атнада инде безнең 3нче очрашу язучылар белән. Бу әлбәттә балалар өчен кирәк, чөнки балалар язучының үзе белән танышалар, аның үзен күрәләр, үзе укуында шигырьләрен тыңлап китәләр. Һәм гомумән бу инде әдәбият дәресләре өчен дә кирәк, чөнки әлеге язучыларның иҗатларын, аларның тормыш юлларын без әдәбият дәресләрендә өйрәнәбез. Һәм бу төрле яктан да бик файдалы чара. Тукай айлыгында мондый төр чараны биредә инде 3нче тапкыр үткәрәләр. Моңа кадәр балаларның Йолдыз Шәрәпова, Камил Кәримов белән якыннанрак танышу мөмкинлеге булган.
Бу мәктәп чыннан да уникаль мәктәп дип уйлыйм. Ул Татарстан күләмендә түгел, Россия күләмендә дә. Чөнки аның нияте изге. Бу мәктәптә балалар телләр өйрәнергә тиешләр булып чыга, телләр, тарихны өйрәнергә, туган җиребезгә, туган халкыбызга мәхәббәт уятырга тиеш. Шуңа күрә бу мәктәпнең булуы ул безнең Татарстанның бер бәхете инде. Бел син ерак бабайларың, ничек итеп көн иткәнен, ни иткәнен, ничеккәнен. Бүгенге очрашуның аның максаты бер генә түгел, ул күп төрле. Беренчедән әйтеп киткәнемчә Тукай айлыгы, безнең Равил абый Файзуллин ул Тукай премиясе лауреаты һәм икенчесе инде әлбәттә без үзебезнең мәктәбебездә ачырга телибез аның музеен. Бу инде беренче генә музей түгел, безнең мәктәп кысаларында эшләп килә Аяз Гыйләшев исемендәге музей, монысы инде икенче музей һәм тагын булачак әле безнең әдәбият музее да. Вак-вак адымнар белән атлап, белемгә, якты киләчәккә омтылу. Монда укучы кызчыкларның һәм малайларның максаты менә нидә. Милләтебез киләчәге дә һичшиксез алар кулында. Басын кавыл, халыкара конгресслар, парламентлар ачып йөрми, акча, чеклар битенә менми. Бүген булачак шигърият бәйрәменең иң күңелле мизгеле Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреатларын игълан итү. Габдулла Тукайның 135 еллыгына багышланган шигърият бәйрәме исә аның кече ватаны Кырлайда узачак. Инде апрель башлануга ук Тукайга нисбәтле чаралар, күп санлы очрашуларга кирешелде. Шуларның берсе Мәҗитов музеенда оештырылган иде. Апрель җитү белән күңел үзе дә сизмәстән Әллүкине, Итуган тиҗырларын көйли башлый. Рәхәт чак. Нәкъ 135 ел элек 26 апрель көнне дөньяга килә ул. Кыска гомере эчендә гаять зур эз калдыра. Без бүген дә шул сукмактан атлыйбыз. Аның хөрмәтенә кичкенә генә үзебезнең фондлардан күргәзмә ясап куйдык һәм кичә әдәби музыкаль кичә иттереп уздырабыз. Казан шәһәре музей комплексында шактый гына язучыларның архивлары саклана бит инде. Һәм менә шул архивларда саклана торган материаллар арасында Тукайга бәйле әйберләр дә бар. Сезнең алдыгызда Габдулла Тукайның шәҗәрәсе. Аны үз вакытында Габдулла Тукайның тормышын һәм иҗатын өйрәнгән Закия Хайруллин төзегән. Күргәзмәдә истәлекле альбом да саклана. Закия ханым шагыйребезнең туганнарын барлап, аларның фотоларын табып альбом төзегән. Бу картинаны рәссам Әмир Мәҗитов язган. Ул Тукайның туган ягы Кушлагуч дип атала. Безнең кичәбездә һәр вакытта да Тукай кичәләрен уздырганда без ул нәселнең белән өйрәнүчеләрне, алар белән бәйле кешеләрне чакырабыз. Биредә без бүген чакырдык Рамил Исламовны, филология фәннәре докторы, ул Татар энциклопедиясе институтыннан эшли, ул Тукайның библиографияларын барлаган кеше. Кичәгә килгән кунаклар да бик затлылардан иде. Сәнгать белгече Розалина Шаһиева, шагыйрь Рәмис Әймәт, Габдулла Тукай премиясенә кандидат рәссам Григорий Эйдинов. Бәйрәмдә шагыйрьнең тормыш юлыннан кызыклы фактлар, шигырьләре һәм җырлары яңгырады. Аларны мәктәп балалары һәм педагогик киләтендә укучы яшьләр башкарды. Манзара тапшыру өчен Лейсан Билалова, Әмир Зәлишев. Бүген без сезгә Габдулла Тукайга һәм туган телебезгә багышланган махсус бәйрәм чыгарылышы тәкъдим итәбез. Кушлавыч, Өчиле, Сосна, Өчиле, Казан, Өчиле, Кырлай, Җаек, Казан. Бүген Тукай йөргән юллар буйлап экскурсиялар оештыралар, бик шагыйребез яшәгән урыннар кадерле ядкәрләр булып санала. Бер вакыт бардым Пишән базарына, шунда мин таптым азык язарыма. Тәгәрәп юл уртасыннан таш килә, таш түгел ул, бер киселгән баш килә. Габдулла Тукайның Пишән базары яки яхут яңа кисек таш поэмасы шул заманның ел язмасы дияргә мөмкин. Һәм Тукай белән бәйле урыннарны барлаганда монда килмешә мөмкин түгел. Пишән базары менә шушы тирәдә булган.
Ә моннан күренеп торган Амур кунакханәсендә Тукай 1912 елның декабреннән 13 елның февраль ахырларына кадәр яшәгән. Амур кунакханәсе Фатих Амирхан исеме белән дә бәйле. Бакый Урманчы мәдрәсә шәкерте булганда, монда Фатих Амирханны күрүе турында язып калдырган. Әлбәттә, Болгар номерлары. Тукай анда җаяктан килгәч 1907 елдан алып 12 елның ахырларына кадәр яшәгән. Әмма шагыйрь белән бәйле ул бина сүтелеп, хәзер аның урынына башкасын төзеп куйдылар. Болгар номерлары белән янәшә генә Шәрик клубы бинасы. Монда Тукай 1910 елның 15 апрелендә үзенең халык әдәбияты дигән лекциясын укый. Ул лекция тулысынча диярлек татар көйләренә, җырларына багышланган була. Җиргә нык басмыйм, аяк астында йомшаклык күрәм. И үлем, мин синдә бер хәсрәт вә бер шатлык күрәм. Хәстә хәле шигыре 1913 елда Аң журналының 15 гыйнвар санында басылып чыга. Бу шигырендә шагыйрьнең үлем белән тартышуының бөтен фаҗигасы чагыла. Аны укыганда үзең кичергәндәй тетрәнәсең. Ә бу Клячкин хастаханәсенең бинасы, Тукайның Казандагы соңгы тукталышы. Кайтмады үч, бетте көч, сынды кылыч, шул булды эш. Кирләнеп биттем үзем, дөньяны паклый алмадым. Бик шагыйребез Габдулла Тукайга багышланган яңа басмалар белән танышыр өчен без кунакханәбезгә Татарстан китап нәшрияты генераль директоры Илдар Сәгъдәтшины чакырдык. Исәнмесез. Шуннан да Тукай ул инде һәр вакыт нәшр ителеп киләдер. Шулай бит? Игътибар үзәгендә. Игътибар үзәгендәдер. Монда шуны әйтергә кирәк. Менә без билгеле булганча инде 19 елда Татарстан китап нәшриятына 100 яшьлек юбилей билгеләп үттек. 100 ел тулды. Һәм менә кем дип уйлыйсыз, иң беренче урында иң сатылган авторларның берсе менә шушы 100 еллык, бер гасырлык тарих эчендә. Ул да булса безнең Тукайыбыз. Иң беренче урында иң күп тиражлар белән иң күп таралган, иң күп бастырылган китап. Сез кулга алган Су анасы китабын безнең әти-әниләр дә хәтерлидер. Бу инде бу басма яңадан басылды. Инде яхшырак кагазда, миловка дип аталды. Ул иң күп сатыла торган китапларның берсе безнең кибетләребездә һәм иң арзан бәядән ул. Инде быел чыккан китапларга килгәндә, менә шунысы белән мактанасы килә. Быел менә Зиннур Мансуровның Тукай белән әңгәмәләре чыкты әле генә. Һәм шул исәптән 15 еллап элек Равил Бухараевның Лондонда инглиз телендә Тукайыбызның җыентыгы, әсәрләр җыентыгы чыккан, һәм без быел аны инде яңадан бастырдык инглиз телендә, рус телендә һәм татар телендә. Менә шушы 3 китап иттереп чыгардык. Һәм быел аның белән генә тукталып калмыйбыз. Быел тагын безнең планнарыбызда Тукайыбызның үзе исән чагында үзе төзегән мәҗмугый әсәре, ул аны кызганычка каршы үзе басылып чыккан күрә алмаган, әмма үзе төзеп калдырган. Һәм менә шуны без яңадан шулай ук шуны бастырачакбыз. Һәм тагын безнең танылган халык язучысы Мөхәммәд Мәгъдиевның Тукай турында әсәрләр җыентыгында бастырачакбыз. Шушы көннәрдә менә инде ул кайнар табадан төшәчәк. Менә иң сөендергәне шул, бу бит әле Тукайны без үз Казаныбызда кайнап татарча гына укып тормыйбыз. Монда төрле телләрдә тәрҗемә ителә. Мәсәлән, Су анасы: "Лето, жаркая погода, прыгнешь в реку, благодать. Любо мне нырять и плавать в воду головой бодать" дигән. Менә бу бит инде шул кадәр ахаңлы итеп яңгырый име. Димәк, башка телләргә Тукайны таныту, бу бит инде аны дөньяга чыгару дигән сүз. Монысын да сезнең нәшрият башкара. Иң күренекле китап дияргә була 15 телгә тәрҗемә ителеп чыккан. Безнең Шүрәле китабын мин аны заманында 15 елда хәтта Путинга да бүләк иткәнем. Ул аның немец телендә битен ачып зак кына өйрәнеп тә торды. Инде аны танытуга юнәлтелгән безнең көчләребез турында әйтәсе дә килә. Безнең басма әсәрләрдән башка
басма әсәрләрдән тыш, инде тагын электрон китапларыбызда, Таткнига.ру сайтыбызда бушлай тыңларга мөмкин аудио китапларыбызны да, менә Шүрәле су анасы, анда хәтта менә су анасында ул бала йөзгән су тавышлары да бар, анда тыңласагыз, менә искитерлек сыйфатлы иттереп яздырырга тырыштык. Кайбер проектларда сез дә катнаштыгыз әле. Китап дөньясында бит инде сез шактый. Шуннан да чит илдә Тукайның кем икәнен беләләрме? Тукайны укыйлармы? Безнең монда шуны әйтәсем килә. Монда безнең һәр чыккан китабыбызны без үзебезнең социаль челтәрләргә элергә тырышабыз. Әле менә шушы 3 китап әле сигнал экземплярлары гына кулыбызга килеп эләгү белән без аны социаль челтәрләргә инде мактанырга өлгердек. Һәм безгә төрле илләрдән, инде якын тирә илләрдән, Казакстан, Германиядән, Төркиядән, хәтта Америкадан да мөрәҗәгать итеп, менә шушы китапны ничек алырга мөмкинлекләрне белешеп шалтыратучылар, язучылар шактый булды. Әле менә китап чыгып өлгермәде, ә инде берникадәр ажиотаж туды. Менә алга таба кызыксынулары халыкның кимемәстер дип уйлыйм. Менә балаларыбыз укыймы икән бүгін, китап укымый дип зарланабыз бит. Бу кадәр кызык китапны ничек укымыйсың инде? Дип уйлап утырам әле. Бер караганда сезнең дә балаларыгыз бар, минем дә ике бала бар. Менә ул күбрәк ата-анадан да тора. Нинди китап тоттырабыз? Менә үзем кичкенә чакта бер дә гел китаплар арасында үстек бит инде. Һәрбер өйдә, һәрбер йортта стенкамы, шкафлар китап белән китап киштәләре тулган. Хәзер бүгенге көндә инде ата-аналар әгәр дә нинди китап тоттырырга балага, нинди китап бу сорау белән үзләренә бу сорауны бирсәләр, һичшиксез Тукайны сайлаячаклар. Шуңа күрә менә сайлау мөмкинлеге бар. Безнең китап кибетләрендә кимендә 5-6 исемдә Тукай китаплары даими рәвештә бар һәм ел сайын чыгып торалар. Алга таба нинди планнар? Алга таба да бу эшне туктатмыйбыз. Инде әйткәнемчә, менә шушы көннәрдә безнең халык язучы Мөхәммәд Мәгъдиевнең Тукай турында әсәрләре җыентыгы чыгачак. Һәм инде менә шул әйткәнем Тукай үзе әзерләгән, үзе җыеп биргән һәм күреп өлгермәгән китабы да дөнья күрәчәк. Рәхим итеп безнең сайт аша да сатып алып була, кибетләргә дә килеп танышырга мөмкин. Анысы да зур кызыксыну ятыр дип уйлыйбыз тамашачыларда, укучыларда. Илдар әфәнде, рәхмәт. Сезнең белән шигърият бәйрәмендә очрашырбыз. Сезне бәйрәм белән бүгенгә сафлашабыз. Сезне дә бәйрәм белән рәхмәт. Уңышлар. Тапшыруыбызны дәвам итеп Оренбург якларына барырбыз. Анда яшәүче милләттәшләребез дә китапханәләрдә Габдулла Тукай әсәрләрен яратып укый икән. Жиктереп пар ат Казанга туп-туры киттем карап. Шаптыра атларны күчер, суққалап та, тарткалап. Менә бүгенге көндә Тукайны укыйбыз акциясе бара. Барлык теләгән кеше Тукайның шигырьләрен укыйлар. Татар телендә, рус телендә, инглиз телендә укучылар да бар. 6 ел гына иҗат итеп калган әдипнең үзе исән чагында ук 33 китабы дөнья күргән. Хусаин Ямашев китапханәсе фондында Тукай җыентыкларының саны 200-дән артык. Шулар арасында иң кыйммәтләре укучылар тарафыннан бүләк ителгән. 1926 елда чыккан Габдулла Тукайның китабы, бу китап гарәп телендә язылган, латин алфавитында язылган, 1938 елда басылып чыккан шигырьләр, Тукайның шигырьләр китабы, 1938 елда Казанда чыккан сайланма әсәрләр, бу да Габдулла Тукай китабы. Бу дәрдемәнд тәхәллүсе белән танылган шагыйрь, алтын приискалары хуҗасы Закир Рәмиев йорты. Гасыр үтүгә карамастан, вакыт типографиясе һәм дәрдемәнд йорты Оренбургда әле дә сакланган. 1907 елда Закир Рәмиевнең Габдулла Тукайны Шура журналына, Вакыт газетасына эшкә чакырырга теләве, әдәби хезмәткәр вазифасы өчен аена 40 сум вәгъдә итүе билгеле. Ләкин мохтаҗлыкта яшәгән шагыйрьне дәрдмәндләр чакыралар монда Шура журналына эшләргә. Тукай ни өчендер тагын килмичә кала. Язмыш җилләре шагыйрьне җаекка илтеп ташлый. Кире Казанга кайткач та Тукай Оренбург белән элемтәне изми, шигырьләрен, мәкаләләрен җибәреп тора. Менә Вакыт газетасының бер басмасы бездә бар, менә 9-нчы елгы басмасы, анда әлбәттә Тукай мәкаләләре дә бар. Һәр чорда шагыйрьне зур ихтирам белән искә алалар. Оренбург өлкәсендә дә Тукай туган айда күпләп шигырь бәйгеләре дә планлаштыралар.
Габдулла Тукай урамы, аның һәйкәле Казанда гына түгел, башка күп кенә шәһәрләрдә дә бар. Уральск шәһәрендә дә булуы бер дә гаҗәпләндерми. Анда бит бөек шагыйребез 12 ел яшәгән. Казанга исә кечкенә апуш инде зуп-зур Тукай булып әйләнеп кайта. Мен Луиза Тукай йөргән ул баскычларны, басмаханәләрне, типографияләрне күреп кайту бәхетенә ирештем. Җаек шәһәрендә без 2015 елда булган идек. Җаек татар бистәсе Габдулла Тукай урамыннан башланып китә. 2001 елда шагыйрьнең 115 еллык юбилее уңаеннан әлеге урамда Габдулла Тукай һәйкәле куела. Якында гына мәгълүмат тактасы урнашкан, музее да бар. Әлеге бина 19 гасыр ахырыннан Төхвәтуллиннар йорты була. Мөдәгылла Төхвәтуллин Кызыл мәчеттә имам булып хезмәт итә. Габдулла Тукай җаекка килгәч, Мөдәгылла хәзрәт шагыйрьнең остазы һәм укытучысы була. Шулай ук Кызыл мәчетне салучы Габдулракиб хәзрәт тә аның тәрбиясенә үз өлешен кертә. Тукайны бөтен хәзрәтләр дә белә. Аның шул хәтле шуклыгы, аның сизгерлеге, телгә оста булуы, шигырьләрен дә укыйлар, бәрен дә укып торалар. Татар телендә газета чыгарырга сәләте булганында белеп торалар. Шуңа күрә аларның да йөрәге битараф булмый. Шунарга күрә Габдулракиб хәзрәт гел замечание ясый Тукайга. Өйдә Мөдәгылла хәзрәтнең бүлмәсе, эш өстәле бар. Биредә шулай ук галим, хәзрәтнең улы Камил портретлары урнашкан. Камил Төхвәтуллин белән Габдулла Тукай үзара дус булып бергә журнал чыгарганнар. Менә Тукай типографиягә эшләгән, ул үз кулы белән газетаны ясаган. Менә бер газет, Уральский дневник, Тукай урыс телендә үзе кулы белән менә бу газетны ясаган. Благодаря бу газетларга, газета «Фикр», журнал «Аль-Гаср Аль-Джазид», арабча, журнал «Уклар», бу беренче татар телендә журналлар. Тукай үзе монда ясаганы, монда ул безнең шигырьләр, статьялар язган. И бу благодаря бу журналлар Тукай известен бөтен дөньяга. 7 елдан соң Габдулла Мөхәммәд Гариф улы чыгара торган гәҗит журналлар кысрыкланып, ябылырга мәҗбүр була. Шагыйрь Камил Төхвәтуллин белән бергә яңадан гәҗит чыгарга ниятли, тик рөхсәт булмый. Шуннан соң Габдулла Тукай Казанга юл тота. Шагыйрь китә, әмма халык хәтерендә кала. Минем әтимнең туган абыйсы Әхмәт Урманчеев Казанда торган, аның китап кибете булган. Габдулла Тукай Уральскидан Казанга килгәчтен китап кибетенә кергән, китаплар алырга. Шунда безнең Әхмәт абый белән алар танышканнар. Абыем әйткән, Әхмәт абыйбыз әйткән, минем хыялым бар сатирик көлке журнал чыгарырга. И алар килешкәннәр ялт-йылт дигән журнал чыгарырга. Наҗия апаның кайнатасы Кәлимулла Төхвәтуллин шулай ук Габдулла Тукай белән таныш була. 7 ел бергә Мөдәгыя мәдрәсәсенә йөриләр. Без мәдрәсәгә йөгерә торган идек, укырга дип сөйлидер әти. Шунда Тукайның бер үзе тәрәзә төбендә утырып, моңланып, авызын кысып кына моңланып, җырлап утырганын ишеткәнем бар иде ди. Шуннан соң безнең белән ди күп сөйләшергә яратмыйдыр. И әйтәдер, минем вакытым юк. Кичерегез мине, минем вакытым юк дип китеп каладыр. Ышамаган кешеләр белән шулай сөйләшмидер күп. Тукай музейында җаекның башка данлыклы вәкилләре дә хөрмәттә. Шуларның берсе Нәҗип Җиһанов. Нәҗип Гаязович бу детский домда ул беренче раз пианинога утырып, монда воспитательләр күреп, бу мала тяга есть, менә универга алар бер абина китерәләр, и ул укыта ничек универга кирәк пианинода. Шулай ук шәхесләр арасында беренче эстрада җырчысы Камил Төхвәтуллин, сынчы Хәсән Шәмсетдинов, Мөдәгылла Төхвәтуллинның кичкенә кызы, опера җырчысы Галия Кайбицкая. Музейда Галия Кайбицканың хаты саклана. Ул аны күршесе сынчы Хәсән Шәмсетдиновка багышлай. Ул яза: Казанга килергә уйламыйсызмы? Килсәгез, миңа туры төшегез, каршы алырмын. Мин хәзер ялгыз, үзгәрешләр юк. Тизлек белән җавап көтеп, сезгә зур ихтирам белән Галия Кайбицкая.
Җаек шәһәре Габдулла Тукайны шагыйрь иткән җир. Дала күренешләре, тирә-як мөхит, буларның барысы да шагыйрьне мәңгелек шигырьләр язарга илһамландыргандыр. Ишеттем мин кичә берәү җырлый. Шын безнеңчә матур, милли ки. Башка керә уйлар төрле-төрле. Әле нинди зарлы, моңлы ки. Европада яшәүче милләттәшләребез дә туган тел көненә кушыла. Алар бергәләшеп су анасын укыйлар. Шагыйрь әнә ялган образлар, Тукай хыялында туган персонажлар бүген дә безне тәрбияли, хәзерге укучыны да битараф калдыра алмый. Авропа илләрендә яшәүче милләттәшләребез белән бергәләшеп, Габдулла Тукайның «Су анасы» дигән әкиятен укыйбыз. Җәй көне эссе һавада суда кайнам, йөзәм, чәчрәтәм, уйним, чумам, башым белән суны сизәм. Шул рәвештә бер сәгать ярым кадәрле уйнагач, инде шаят бер сәгатьсез тирләмәм дип уйлагач җыгырып чыктым судан. Тиз-тиз киендем, үз башым. Үзем куркам әллә нидән. Юк, янымда юлдашым. Бер вакыт китәм дигәндә, төште күзем басмага. Карасам, бер куркыныч хатын утырган басмада. Көнгә каршы ялтырый кулындагы алтын тарак. Әйе. Шул тарак белән утыра, тузылган сачын тарап. Тын да алмыйча торам, куркып кына тешне кысып. Шунда яр буенда куе, агычларга басып. Чәчләрен үргәч тарап, сикерде төште суга. Шунда да китте. Тәмам юк булды күздән. Инде мин әкрен килдем дә күрдем. Җен оныткан ахры калган тарагын. Як ягымда һич кеше дә юклаган белдем. Шаптым авылга, таракны тиз генә элдердем. Күрмимен мин алны артны. И шабам мен, и шабам, ашыгам, тирлим, пешәм. Кып-кызыл уттай янам. Бер заманны әйләнеп баккан идем артка таба. Харап эш. Су анасы да минем арттан чаба. Кычкырадыр. Качма, качма. Тукта, тукта. И карак. Ник аласың син аны? Ул бит минем алтын тарак. Мин кошамын, укладыр мин кошам. Шул кадәрле кürтүнүш һичбер кеше юк ичмасам. Шул рәвешчә чабышып җиттек авылга бер вакыт. Су анасына куарга күтәрелде барча эт. Бауда, хауда, хау. Бер туктамы этләр өрә. Су анасы куркып этләрдән кирәгә йөгерә. Инде җайланды, куркудан тынычландым дидем. Ие ус карчык тарагымнан кыры калдың дидем. Ие кайттым да, әни алтын тарак таптым дидем. Сусадым, артым әни, мин бик озак чаптым дидем. Сөйләгәчтен кыйсаны алды тарагымны әни. Курка үзе алса да, ойлы эченнән әллә ни? Яхшы, хуш, батты кояш, йокларга яттым кич белән. Өй эче толган иде кичке һава, хуш ис белән. Юрган астында йокыга китми ятам мин һаман. Шык та шык, кемдер тәрәзә чиртә бер заман. Мин ятам рәхәт кенә, тормыйм да кузгалмыйм әле. Бу тавышка сискәнеп торган йокысыннан әни. Ни кирәк? Кем бу? Кара төндә вакытсыз кем йөри? Нәрсә барсың төнле берлән? Ип шагым кыргыри. Су анасы мин, китер, кайда минем алтын тарак? Бир,
Қоя күндіз алып қашты синең углың қарақ. Түшкен айның шәуләсе, мин юрган астыннан қарым, қалтырым, қурқам, Құдай дим, инді мин қайда барым. Hiç üzüksüz şok bizning tәрәзәне қаға. Ул көтішкіш сәчләреннән чишмә төсле су ага. Әнкәем алтын таракны тиз генә эзләп табып, атты да тышка, тиз үк куйды тәрәзәне ябып. Су анасыннан кытылгачтын тынычлагыч, әни и арышты сон мине. Мин дә шуннан бирле андый ишкә кыймый башландым. Ясе юк дип әйберләргә тими башладым. Тукай җыры, шигырьләре, сеңгән канга, йөрәккә. Кичкенәдән әти, әни, әби, бабай өйрәткән. Эй, туган тел, эй, матур тел, әкәм, әнкәмнең теле. Татарлыгымны хаклаган, Тукайлы халкым теле. Мин дә татар, син дә татар. Телебездән тартынмыйк. Кайсы илдә яшәсәк тә, милләткә тугры булыйк. Күреп торасыз, туган тел көненә чит илдә яшәүче милләттәшләребез дә кушылды. Шул уңайдан яңа бер флешмоб оештырган инициаторларның берсе Татарстанның атказанган артисты Алсу Абилханова. Хәерле көн, Алсу, исәнмесез? Хәерле, иртәләр, хәерле көннәр, исәнмесез? Сездән ниндидер бик кызыклы бер проект башлагансыз, ул нәрсәдән гыйбарәт? Әйе, монда инде мин инициатор дип үземне әйтә алмыйм. Безнең флешмоблар күп булды. Әлбәттә, шуңа карамастан инде Европада яшәүче безнең татарларыбыз шулай бик актив рәвештә һәм менә шушы проектның авторы ул Төркиядә, Анталиядә яшәүче безнең Оксана Назарова. Ул шундый тәкъдим белән чыкты һәм без инде әлбәттә артистлар гел ничек әйтик, әзер, һәм менә шушы проектта безнең танылган артистлар да катнашты. Инде ул җырны җырлыйбыз барыбыз да бергәләшеп, һәм инде әлбәттә безнең төрле төбәкләрдә яшәүче татарларыбыз, милләттәшләребез, Швейцария, Чехия, Киямабы Курмак Чехиядә яшәүче бик актив шулай ул безнең бөтен флешмобларда катнашты. Һәм инде Анталия, менә мин әйткәнчә, Париж, менә шунда яшәүче татарларыбыз, җырчыларыбыз шулай катнаша. Без инде Бөек Габдулла Тукайыбызның шигыренә язылган җырга кушылып җырлыйбыз, Пар ат дип аталган, һәм бу җырны безгә тәкъдим итте филармониядә матурга иҗат итүче Айдар абый Фәйзрахманов төркеме белән, һәм инде шушы филармониянең дирекциясенә без шулай ук рәхмәтләребезне белдерәбез Гөлшат ханымга. Алар үзләренең әзер клипларын безгә тәкъдим иттеләр, һәм без шуңа образец итеп карап, шуңа кушылып, инде шушы клиптан фрагментлар алына, һәм шунда без кушылып та китәбез, җырлап та. Казанга юл тотабыз без, Казанга. Мен кат сөйләгәнче бер тапкыр күрик, аннары әңгәмәбезне дәвам итәрбез. Татар тотып карамыйча шанмый. Җырлыйдык, син тагында җырларак иттең безне, моңлыйдык. Син тагында моңларак иттең безне, җанлы идек. Син тагында җанлырак иттең безне, аңлы идек. Син тагында аңлырак иттең безне, көчле идек. Син тагында көчлерәк иттең безне, хисле идек. Син тагында хислерәк иттең безне, күтәрелдең бөеклеккә, халык Кабырып йөзең, бөеклектә, тугрылыкта син хәзер үрнәк үзең. Сәнгатебез күкләрендә кояшыбыз, айыбыз, бар җиһанга күренерлек кадерле Тукайыбыз. Җиттереп бар ат Казанга, туп-туры китем кара.
шотлық бәлі нұрлар шашып оялтыры. Үскені кіріні жер бүлән яфрaq ағашылары қолтыры. Менә шулай иттереп Габдулла Тукай дөнья буйлап татарларны җыя һәм үз кочак астына берләштерә. Һәм барыбыз да Казанга ымтылабыз. Бик дулкынландыргыч әлбәттә матур килеп чыккан флешмоб. Һәм тагын бит әле милләттәшләребезне берләштерә торган бер сәбәп, ул да булса Тукай көннәре узга җиңүне үткәргәчәме җиңү бәйрәмнәре Сабан туйлары. Менә ни хәл булыр бу елгы Сабан туйлары? Ой, белмим. Чөнки без бит инде бик рәхәтләнеп чит илләргә чыга идек Сабан туйлар бәйрәмнәренә. Матур гына үткәрә идек. Инде булмаган җир калмады дип әйтсәк тә була, булмаган ил калмады дисәк тә була. Һәм инде әлбәттә Америкада булмагансыздыр? Америкада әле юл тотабыз. Өметләр генә әзерләнәбез әйе. Һәм инде әлбәттә өмет бар, тагын яңадан менә шулай чыгышлар булыр дип һәм әлбәттә үзебезнең милләттәшләрне шулай ук үзебезнең Казаныбызда, Татарстанда көтеп калабыз. Аларның да хәзер мөмкинлекләре юк. Алар да бик сагынып яши торганнардыр. Шуңа күрә аларны да күрербез дип өметләнәбез. Менә шулай иттереп инде өметтә яшик, өметне үзмик дип әйтик. Кешене өмет яшәтәсеннән дә шулай. Алсу ханым, туган тел көне сездә ничегрәк уза гадәттә? Һәм быел ничегрәк узачак? Туган тел ул безнең гаиләбездәме? Гомумән, менә сезнең өчен туган тел көне ул нинди көн? Әлбәттә инде иҗат кешесе буларак без аны сәхнәдә үткәрәбез, инде катнашабыз чараларда һәм инде бу елны менә шушы без карантин дип әйтәбез бит инде. Ул бер яктан ниндидер мөмкинлек тә тудырды, бик күп эшләр белән шөгыльләнергә. Менә шушы елны яңа проектлар туды, яңа җырлар туды. Инде Казаныбызга багышланган җыр яздырдык, клип төшердек. Шулай ук чит ил татарлары белән инде менә шушы җыр белән бик еш кына чакыралар һәм без сәхнәдә чыгыш ясыйбыз. Туган телгә әлбәттә шулай ук багышлап. Менә Габдулла Тукай юбилеена шулай ук әзерләнәбез. Яңа флешмоблар ясыйбыз аның шигырьләренә. Шуңа күрә әлбәттә ул көнне без матур гына эш белән үткәрәбез дип әйтик. Рәхмәт, бәйрәм белән сезне тагын бер кат. Уңышлы һәм дәвамлы булсын. Менә шулай итеп Тукай рухыннан читләшмичә яшәргә. Рәхмәт сезгә дә бик зур рәхмәт. 20-27 апрель көннәрендә Кариев театрында Тукай атналыгы узачак. Булар хакында узган җомгада әлеге театрның коллективыннан килгән кунакларыбыз тәфсилләп сөйләгән иде, анда бик кызыклы чаралар каралган. Тукай үзенең шәхси тойгыларын башкалар белән уртаклашырга бер дә яратмый торган кеше иде. Ләкин инде уртаклашса, ул мотлак самими була иде. Мин шөбһә итмим, аның менә бу сүзләрдә тирән бер тойгыларның хикәясе буларак әйтелгән сүзләр иде. Замандашы Фатих Амирхан истәлекләреннән. Дәрья сәхифәсенә керешербез. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче кадерле милләттәшләребез. Авыл җанын сүндермичә сакларга. Башкортстанның Стәрлебаш районы Куганакбаш авылы халкының максаты шулай яңгырый. Милләттәшләребез күпләп яшәгән авылда горурланып сөйләрлек уңышлар да, хәл итәсе проблемалар да бар. Биредә туып үсеп чит якка китүчеләр дә шулай ук авылның киләчәгенә битараф түгел. Куганакбаш авылы Стәрлебаш районында зур авыллардан санала. Бүген биредә 800-гә якын кеше яши. Яшьләр арасыннан 10 күп балалы гаиләләр дөнья көтә. Авылга килеп кергәч тә йортларның төзек, караулы булуы күзгә ташлана. Безнең Куганакбаш авылына беренче яшәүчеләр Стартамак уезды Ошкадар авылыннан килеп урнашканнар 18-нче елның ахырында. Һәм безнең авылның исеме шушы авылның башыннан башланган елга исеме белән алынган. Ул елганың исеме Куганак һәм безнең авылның исеме Куганакбаш дип атала. Бүген Куганакбашта гөрләтеп дөнья көтәр, гаилә корып, балалар үстерер өчен бар шартлар да бар диярлек. Эш белән дә кытлык юк. Авылның көчен ныгытучы эшкуарлар саны да арта. Илдар Синагулов шулар рәтеннән. Кайчандыр ерак Чукоткада хезмәт итеп шунда яшәргә калган милләттәшебез туган җиренә кире кайта. Берникадәр вакыт спортка мөкиббән Илдар Синагулов балаларны көрәшергә, гер тартырга өйрәтә. Шулай ук үз эшен ачып җибәрә. Мен шепа аштым, частный предприниматель булдым, шлакоблок чыгардым, столярный изделиялар эшләдек, җыелып. Шуннан соң инде кирен генә техникага күчтек инде. Әлеге көндә
көпірлер түзейбіз, юллар салабыз, шунан соң буалар буабыз инде. Кішілерге канализациялар қоябыз, шондай ішлерін енді башқарабыз. Эш бүтінде де бар. Любой орында, любой кішіге, бүтін кішіге де жете, әлі бізден де артып қалар. Ауыл жерінде туып өсіп, шет жерлерде югары үрләр яулаган милләттәшләребез саны шактый. Шулар рәтендә Куганакбаш авылы егете Марат Ишмияров. Әлеге вакытта ул Мәскәү шәһәрендә яши, әмма ләкин озак еллар дәвамында авылдашларын шатландырып, туган җиренә ярдәм итә. Россия Федерациясының от казанган эшкуары Марат Ишмияров күрсәткән изгелекләргә якташлары һәр вакыт рәхмәтле. Куганакбашта аның ярдәме белән салынган 12 чакрымлык асфальт юлны да авыл халкы яратып, Марат абый юлы дип йөртә. Мына тура мәчете, аның Хафиз ва Саҗидә мәчете төзетте. Аннан соң авылның садикның башын яптырды, мәктәпнең башын яптырды, авыл клубының башын яптырды. Фермада süt эшкәртү цехы төзеп куйды. Былтыр 2020 елда район газетенә, Стәрбаш шишмәләре газетенә 50-60 кешегә язылырга средства булды, матди ярдәм күрсәтте. Татар телендәге газетны халык шатланып укып ята. Авылның бизәге булган мәчет ерактан күренеп тора. Аның ишекләре һәрвакыт ачык. Иман йортының хәзрәте Илшат Яхин сөйләвенчә, бирегә аеруча яшьләр тартыла. Әйткәндәй, милләттәшебез үзе дә дин юлына күптән түгел генә баскан. Үзем дингә басканга да бит инде әле күптән түгел, 11 ел гына вакыт, һәм дә инде имам булып эшләгәнемә 9 ел була бит инде. Шуңа күрә белемем бик чамалы. Әмма ләкин ашы егетләр белән бергәләшеп, матур итеп алып барырга тырышабыз инде. Куганакбашта туган җир киләчәген кайгыртучы милләттәшләребез саны шактый. Димәк, авылның җаны да сүрелмәс дигән өмет уяна. Бүген милләттәшләребез яшәгән һәр төбәктә Тукайны искә алачаклар. Шагыйрьнең 135 еллыгына багышланган тантаналар Удмуртиядә инде башланган. Ел сайын уза торган Туган телем иркә гелем фестиваль бәйгесе быел Тукай иҗатына багышланган. Конкурста 400-дән артык бала катнашкан. Удмурт шагыйре Вячеслав Арсерки Тукайыбыз шигырьләрен удмурт теленә тәрҗемә итеп, китап бастырып чыгарган. Ижауда Тукай исемен йөртүче урам һәм белем йорты да бар. Бу хакта тулырак Фәнзилә Салихова. Ижауда Габдулла Тукай исеме белән бәйле урыннарның берсе милли компонентлы гимназия. 2015 елдан алып, ул бөек шагыйрыбыз исемен йөртә. Биредәге музейның аңа багышланган өлешендә шагыйрьнең сыны. Санкт-Петербург сынчысы Әхнәф Зиякаев Ижау гимназиясы өчен махсус 2 атнада өлгертеп 2016 елда тапшырылды. Дәрестә без Тукайның биографиясын, әсәрләрен, әкиятләрен укыйбыз. Ел саен безнең туган телем иркә гелем конкурс уза, без анда Тукай шигырьләрен сөйлибез. Минем Тукай урыннарында булганым бар иде. Кырлай авылында һәм Казанда Тукай музейында булдым. Татар теленең республика олимпиадасы да ел сайын гимназияда уза. Укучылар шулай халыкара олимпиадада катнашалар. Быел мәркәзгә фәнни эшләр белән киттеләр. Шуларның берсе шагыйрьгә багышлана. Минем проектышым Габдулла Тукай турында. Ул без Тукай аныклары дип атала. Габдулла Тукай миңа бик ошый да һәм аның бик матур шигырьләре һәм әсәрләре бар. Розалинаның проекты Тукай айлыгын үз иченә ала. Шагыйрьнең тууына 135 ел тулуны биредә зурлап уздырган ниятлиләр. Класс сәгатьләре, шигырь бәйгесе, театраль тамашалар. Өченчеләр япон хикәясен сайлаган. Дәресләрдән соң репетицияларга калалар. Һәр класс ойлыкка ни дә булса әзерли. Һәм бер-берсен кабатламаска тырышалар. 5-нче В классы бирле, ул рус классы. Димәк, алар белән без бук трейлер әзерләргә тиеш. Бук трейлер ни диде бусаның китабын или әсәрен рекламировать итү. Кай төшендә мораль кагыйдәләр бар. Һәм аларның кайсысын хәзер дә күрсәтә алар иде. Шуларны эзләп табып, мәсәлән, суанасын карадык та, кайда монда кагыйдәләр бузылган. Малайга ни өчен шундый суанасы кире килгән өенә кирәкне шуларны таптырып, хәзер инде бук трейлер ясыйбыз. Фәнгә беренче адымнар республика күләм фәнни-гамәли конференция кысаларында да Габдулла Тукайга багышланган эш бар. Аның буенча күчмәс стенд ясап музейны байытканнар. Хәер, максат ул гына түгел.
Гимназияда 780 бала білім алып, шуларның 200-гіне татар тілін фән боларақ үйрене. Мы провели опрос обучающихся 4-х и 9-х классов, именно в тех классах, которые не изучают творчество Тукая. И выяснилось, что большинство ребят, к сожалению, не знают о нем. Стынта шағының биографиясы, фотосуретлер, Хаминді Абдулла Тукай ижатын дәріслерді үйренмеушілер үшін береде музей сағатлары узашақ. Мәскәүдә Татарстан Республикасының Россия Федерациясындагы вәкаләтле вәкиллеге һәм Татарстан якташлык җәмгыяте заказы белән Габдулла Тукайның юбилей уңаеннан истәлек билгесе ясалган. Билгенең алгы ягында Габдулла Тукай сурәтләнгән, ә икенче ягында туган тел шигыреннән изек китерелгән. Әлеге мактау билгесе белән Габдулла Тукайның истәлеген һәм мирасын, татар телен саклау, милли мәдәниятне үстерүгә өлеш керткән кешеләр бүләкләнәчәк. Аны Мәскәү, Казан һәм Санкт-Петербургта бүген бийек татар шагыйрын искә алуга багышланган бәйрәмнәрдә тапшырачаклар. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, бүгенгә җиткерәсе мәгълүматларым менә шулар иде. Исән-имин булыгыз, бәйрәм белән сезне. Хәерле көн, мөхтәрәм милләттәшләр. Сез Татарстан Яңа гасыр каналында Манзара информацион музыкаль тапшыруын карыйсыз. Барыгызга да нурлы көннәр, хәерле гамәлләр юлдаш булсын. Казан шәһәрендә сәхәр бүгін 1 сәгать 14 минутта тәмам булачак. Кояш 4 сәгать 11 минутта чыга һәм акшам 19 сәгать 12 минутта. Рамазан аеның 14нче көне тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Котлы булсын, ил рухланып бәйрәм иткән Тукай көне. Сакла татар язларда ул мәңгелеккә туган көнең, туган телнең туган көне. Сезне янәдән шигъри юллар белән сәламлыйбыз. Бу юлы Шәүкәт Галиевның иҗатына мөрәҗәгать иттек. Бийек шагыйребез Габдулла Тукай ягына сәяхәт кылып, Арча педагогия көллияте тарихы белән танышырбыз. 19нчы гасырга да барып килербез. Ул вакыттагы кием заманча күлмәкләрдә чагылыш таба. Бу көнне Габдулла Тукай исемен йөрткән Арча педагогика колледжы танылган шәхесләр тәрбиялеп чыгаруы белән дан тоткан урта һөнәри белем бирү йортына да тукталмый кала алмыйбыз. Мөхәммәд Мәһдиев, Гариф Ахунов кебек улпат язучыларны бихисап дәүләт, җәмәгать эшлекләрен тәрбияләгән, олы тормышка юллама биргән белем йорты бит ул. Габдулла Тукай исемендәге Арча педагогика коллияте районның бренды да. Ул 90 еллык тарихы, меңләгән укучысы, йөзләгән укытучысы белән горурлана. Габдулла Тукай исемен горур йөрткән Арча педагогика коллияте бик бай тарихлы. 1930 елда үзенең тарихын башлап җибәргән уку йорты 90 ел дәверендә мәгариф системасына 15 меңнән артык педагогик кадрлар әзерләп чыгарды. Алар арасында Татарстан Республикасының атказанган укытучылары, алар арасында мәктәп директорлары, мәктәп эш укыту буенча урынбасарлары һәм инде төрле өлкәләрдә Татарстанның данын арттырган данлыклы шәхесләр. 1920 елда Арчада 2-3 айлык педагогия сыйныфлары ачыла. 1930 елда шуның нигезендә Арча агропедагогия техникумы оеша һәм аңа ТАССРның 10 еллыгы исеме бирелә. Яш республика башлангыч сыйныф укучыларына белем бирү буенча квалификацияле белгечләргә мохтаҗ булганлыктан 1937 елдан башлангыч сыйныф укытучылары һәм өлкән пионервожатыйлар әзерләү буенча педагогия училищесына әйләнә. 1946 елда Татар дәүләт филармониясе белән бер үк елны уку йортына Габдулла Тукай исеме бирелә. Узган гасырның 50-70 елларында көчле методик мәктәп барлыкка килә. 1992 елдан башлап һәм бүгенге көнгә кадәр Арча педагогия коллияте Габдулла Тукай исемен йөртә. 2007 елда бөек татар мөгаллиме һәм мәгърифәтчесе Каюм Насыйри исемендәге дәрәҗәле премия алуга ирешә. Бүгенге көндә коллиятта 900-гә якын бала белем ала. Башлангыч сыйныфларда белем бирү, мәктәпкәчә белем, музыка белеме һәм физик тәрбия, шулай компьютер системаларда программалау кебек белгечләр буенча безнең студентлар белем алар безнең коллиятта. 2013 елдан бирле коллиятыбыз милли кадрлар әзерләү ресурс үзәге булып тора. Бүген инде коллиятның географиясе дә киңәйгән. Киров өлкәсе Мари иле, Ямал-Ненец автономияле округы,
Кырым, Пермь өлкәсеннән килеп укучылар да бар. Республикадагы башка уку йортлары белән дә тыгыз элемтәдә торалар. Күптән түгел Саба аграр киллиятендә булып кайтканнар, ә бүген исә Саба студентлары үзләре килеп спектакль куйган. Биредәге студентлар өчен бөтен шартлар да тудырылган. Физик тәрбия һәм спорт өлкәсендә киллият студентларына тиңнәр юк. 2013 елдан республикада урта һөнәри уку йортлары арасында үткәрелгән спартакиадада беренчелекне бер кешегә дә бирмәдек. Ул безнеке. Һәм менә шушы стендта сез үзебезнең шушы өлкәләрдәге уңышларын күрә аласыз. Шанлы тарихы, үзләре әзерләгән белгечләре белән чын мәгънәсендә горурланалар биредә. Безнең киллиятны тамамлаган укучылар арасында бик күп кенә данлыклы шәхесләр бар. Алар безнең Татарстан Республикасының сәнгать йолдызлары. Алар безнең әдәбиятта һәм фәндә үз урын тапкан зур олуг шәхесләребез. Һәм шул ук рәттә безнең киллиятыбызның зур горурлыгы булган олуг шәхесләрендә әйтеп китәсем килә. Ул Гариф Ахунов белән Мөхәммәд Мәгдиев. Чыннан да авыр сугыштан соң 46 елларда безнең Арча педагогия училищесында белем алган бу безнең Татарстан Республикасының халык язучылары киллиятыбызның горурлыгы. Фарваз Миңнуллин, Флора Тарханова, Яхья Халитов, Данил Гыйнятов кебек зыялылар тәрбияләгән киллият киләчәктә дә җәмгыятебезне улпат затлар белән сөендерер дип ышанасы килә. Студиябызда кунакта Татарстанның халык Россиянең атказанган артисты, күренекле артистыбыз Илдус Әхмәтҗанов. Без аны Илдус Әхмәтҗанов буларак кына түгел, ни өчендер безнең буын аны Тукай дип күрергә гадәтләнгән. Чөнки Тукайның шигырьләрен аңардан да үтемлерәк, аңардан да тәэсирлерәк итеп сөйли алучы башка актерыбыз, артистыбыз юкта кебек. Нә Казан артында бардыр бер авыл, кырлай диләр. Җырлаганда көйшен, тавыклары җырлай диләр. Гәрчә анда тумасам да, мин бераз торган идем. Җирне әзмәс тырмалап шәшкән идем, урган идем. Ул авылның һич онытмыйм, һәр ягы урман иде. Ул болын, яшел үләннәр хәтфәдән юрган иде. Зурмы дисәң зур түгелдер, бу авыл бик кичкенә. Халкының эчкән суы бик кичкенә, инешкенә. Анда бик салкын вә бик эссе түгел, урта һава. Җил дә вакытында исеп, яңгыр да вакытында ява. Урманында кып-кызыл кура җиләктә җир җиләк, күз ачып йомганчы һич шиксез җыярсың бер чиләк. Бик хозур, рәт-рәт тора гаскәр кеби чаршы нарат. Төпләрендә ятканым бар, хәл җыеп күккә карап. Юкә кайыннар төбендә кузгалаклар, гөмбәләр берлә бергә үсә аллы гөлле гөлләр, гөнҗәләр, ак, кызыл, ал, сап, сары, зәңгәр, яшелдән чәчкәләр. Һәр тарафка тәмле исләр, чәчкәли бу чәчкәләр. Үпкәлиләр чәчкәләрне төрле төсле күбәләкләр, килеп киткән булып тагын да шунда чүгәләп. Бер вакыт чук итеп сайрый Худайның кошлары, китә җаннарны кисеп, ярып садай хушлары. Монда бульварлар, клуб һәм танцевальня, цирк та шул, монда оркестр, театр да шул, концерт та шул. Зур бу урман читләре күренмидер диңгез кеби, биниһая бихисаптыр гаскәри Шыңгыз кеби. Кылт итеп искә төшәдер намнары, дәүләтләре, безнең бабайларның моны күргәч бөтен сәүләтләре. Ачыла алдыңда тарихтан театр пәрдәсе. Ах, дисең, без ник булайсың? Без дә хакның бәндәсе. Җиктереп парад Казанга туп-туры киттем карап. Шаптыра атларны күчер суккалап та тарткалап. Кич иде, шатлык белән нурлар чәчеп ай ялтырый, искән әкрен җил белән яфрак, агачлар калтырый. Һәр тарафтан уй миңа тигәлләни җырлый, укый, нәрсәдәндер күз эленгән һәм тәмам баскан йокы. Бер заман ачсам күзем, бер төрле яп-ят кыр күрәм. Ах, бу нинди аерылу, гомеремдә бер тапкыр күрәм.
Сау бұл инде хуш, бәхил бұл иминім тұрған жерім, мен бұлай, шулай тәм деп түрлі уй құрған жерім. Хуш ғұмыр еткен шәһәр, инде ирақта қалдығыз, ақ таныш йортлар тәмам күзден де сіз жоғалдығыз. Эш пұша, яна йөрәк, хәсрәт ішінде уйда мин, ишмасам иптәш тә юқ, иштиги кәубіз уйда мин. Әллә нәрсәм юқ кеби, бір нәрсә юқ. Bir нәрсә ким, бар да бар, тик юк туганнар. Мин ятим, монда ятим. Монда бар да ят миңа, бу Миңгали, бик мулла ким, бик Мөхәммәд, бик Тимер, берсен дә белмим әллә кем. Сездән айрылып туганнар, җайсыз, уңгайсыз тору. Бу тору әйтергә мөмкиндер, кояш айсыз тору. Шундый уйлар берлән таштай катты китте башларым, шишмәтсез, ихтыярсыз акты китте яшьләрем. Бір тавыш келді құлаққа, яңғырады бір заман. Тұр шәкірт, жетті Қазанға, алдымызда бит Қазан. Бу тавыш бик ашты күңелем, шатлығымнан жан яна. Әйдә шап, күшір Қазанға, атларын кунна, на. Әйтә иртәнге намазға, бик матур мұңлы азан. И Қазан, дәртлі Қазан, нұрлы Қазан, мұңлы Қазан. Мұндадыр біздің бабайлар, түрлері, пұшмақлары, мұндадыр дәртлі көңілінің құрлары, ұжмақлары, мұнда хикмәт, мағрифәт, мұнда ғирфан, мұнда нұр, мұнда менім нішкәбилем, жәннәтім һәм, мұнда хур. Тукайның кечкенә вакыттагы фото сүрәтләре сакланмаган. Дөресрәге бала чакта ул фотога төшмәгән, чөнки ул чорда авылларда фотограф булмаган. Шагыйрь 1903 елда 17 яшендә беренче тапкыр объектив каршына басарга җөрьәт итә. Тукай фотога төшәргә яратмаса да, архивларда шагыйрьнең 2 дистәгә якын фотосы бар. Хәзинә күргәзмәләр галереясында «Мин кояш булмак телим» дип исемләнгән күргәзмә ачылды. Анда Габдулла Тукайның 1910 елның беренче яртысында билгесез татар рәссамнары тарафыннан ясалган мәшһүр фотопортретлары һәм аларның барлыкка килү тарихы сурәтләнә. Шулай ук шагыйрьнең үзе исән вакыттагы иллюстрацияле беренче шигырь китаплары күрсәтелә. Күргәзмәдә шулай ук рәсем, графика, скульптура, декоратив гамәли сәнгать, Тукай әсәрләренә иллюстрацияләрне күрергә мөмкин булачак. Язылган һәр шигырь юлы өчен Габдулла Тукайга 50 тиен көмеш яисә алтын белән түли торган булганнар. Үз заманда Тукаев иң күп гонорар алучы шагыйрь булып исәпләнгән. Тукай белән бәйле кызыклы мәгълүмат киләсе видеоязмада да булыр. Рәссамнар, музыкантлар, шагыйрьләр. Аларның һәрберсе Тукайны үзенчә күрә, тасвирлый, яза. Кемдер аны Су анасы, Шүрәле әкиятләрен язучы, ә кемдер олуг шагыйрь буларак белә. Милли хәзинә галереясында Габдулла Тукайның 135 еллыгына багышланган күргәзмә ачылды. Әлеге күргәзмәнең үзенчәлеге шунда ки, Тукай туганнан башлап 20-нче йөз башында һәм 21-нче йөздә дә аны һәр шагыйрь, һәр рәссам, һәр композитор ничек күргән. Менә шуны чагылдыру. Нинди үзгәрешләр булган, нинди эволюция булган. Әйтик 40-нчы елларда ничек аны күзаллаганнар, ә инде 20-нче гасырның 90-нчы елларында ничек күзаллаганнар. Һәр вакытта Тукай үзенчә кабул ителгән. Аның шартлары төрле мөмкин булырга, шул сугыш еллары булсын, үзгәреш чорлары булсын, әмма Тукай һәр вакыт безнең белән булган. Рәсем сәнгате, графика, сынлы, декоратив кулланма сәнгать, китаплар, Тукай әсәрләренә иллюстрацияләр. Барлыгы 112 экспонат. Хәзинә милли галереясында ачылган күргәзмәгә әлеге сәнгать әсәрләре Дәүләт сынлы сәнгать музееның фондыннан, гыйльми институтлардан, китапханәләрдән җыела. Әлеге бүлмәдәге фотосурәтләр аерым игътибарга лаек. Әлеге күргәзмәнең шишмә башы дип әйтергә мөмкин, ул да булса фотографиялар. Тукай исән чакта нинди булган, аның дуслары кемнәр булган, кем белән уралашкан һәм шул фотографияларда ничек ул фотога төшкән. Менә бу фотографияларда Тукайның әйтик йолдыз гына түгел, ә гади авыл баласы, кузна уйнап йөргән гади авыл егетенең ничек шундый шагыйрь булу, Казанда үзен ничек тотуы, Астраханнарга ничек сәяхәт итүе, Петербургта булу, шул ук вакытта Троицкларда ничек ул тоткан үзен. Кем белән аралашкан, без менә бу фотографияларда шуны күрәбез.
Нәк менә Тукайның фотолары ул чорның шаһитләре. Һәм менә инде 100 елдан артык сәнгать әһелләре өчен илһам чыганагы. Тукай безгә нәрсә васыят иткән. Аның васыятын шагыйрьләр, рәссамнар, композиторлар ничек тормышка ашырганнар. Ул бит әйткән, рәссамнарыбыз булсын, композиторлар булсын, безнең ниһаять татар милләте үзен менә шу рәсемнәрдә күреп, үзен күзен ачсын дигән иде. Аның васыяты менә шулай дип яңгырый. Үзенең шигырьләре аша да милләткә мөрәҗәгать итә. Һәм аның мөрәҗәгатен ничек без тормышка ашырганбыз. Аның васыяты тормышка ашканмы? Менә шуны да күрсәтер өчен бу күргәзмәнең идеясе шунда, аның васыяте исәнме, ушыннан да безнең өчен хәзер дә кояшмы. Ул безгә үзенең 20-нчы йөз башына, 21-нче гасыр башына эндәшә. Мин кояш булмак телим. Ушыннан да шулай кояш булган, әмма хәзер алга таба нишләргә күргәзмә менә шундый сорауларда бирә. Мин яңа кояш булмак телим. Күргәзмәнең исеме шундый. Ул июнь азагына кадәр эшләячәк. Манзара тапшыруы өчен Илья Гыйззатуллина, Әмир Залишев. Туган тел көненә Санкт-Петербург шәһәрендә яшәүче милләттәшләребез дә кушыла. Санкт-Петербург һәм Ленинград өлкәсендәге Татарстан Республикасының даими вәкиле Ринат Вәлиуллин белән видео элемтәгә чыктык. Хәерле көн, Ринат, исәнмесез? Безнең яраткан Тукайыбыз үзенең үз-үземә шигырендә татар бәхте өчен җан атармын, татар бит мин, үземдә чын татармын дип язган. Шын мәгънәсендә Тукай ул безгә милләтнең байрагы булып тора. Һәм кайда гына яшәсәк тә, һәм гомумән дөньяның кайсы гына пишмагында булмасак та, безне ватаныбыз Татарстан, баш калабыз Казан һәм безне күрсәтеп, безне биеклеккә әйдәп торучы Тукайыбыз бар икәнлеген без белеп торабыз. Менә шушы әйберләр безне берләштерәләр, безне бер төгәл зур милләт иттереп күрсәтәләр. Һәм шуның белән бергә бездә менә Санкт-Петербург шәһәрендә яшәүче татарлар Тукайыбызга багышланган чараларны даими үткәреп торабыз. Бездә Тукай укулары үтә. Балаларның Тукай шигырьләренә багышланган рәсемнәренең конкурсларын үткәрәбез. Шуның белән бергә безнең менә шушы апрель аенда гомумән Тукайга багышланган чараларыбыз 15-кә якын үзебезнең Санкт-Петербург, Ленинград өлкәсенең шәһәрләрендә үтеп торалар. Һәм менә инде 26 апрель Тукайыбызның туган көндә дә бик матур чаралар уздырабыз иншалла. Ул әле алга таба да шулай итеп дәвам итәр дип без өметләнеп калабыз. Һәм әле үзебез дә зур өметләр белән яшибез. Алла бирсә, Петербург шәһәрендә татар мәдәнияты үзәге үзенең ишекләрен ачачак. Анда хәзер ремонт эшләрен алып барабыз. Ул да безнең нәкъ шәһәрнең уртасында. Шулай безнең Тукайыбызның һәйкәле Татарстан хөкүмәтенең ярдәме белән Петербургның нәкъ уртасында, Петропавловск крепостының кырыенда үзенең матур урынын тапты. Шулай ук Тукай Санкт-Петербургка килгәч яшәгән безнең Казан урамында аның мемориаль тактасы эленеп тора. Тукайны беләбез, Тукайны хөрмәт итәбез. Һәм Тукай ул безнең милләтнең аерылгысыз бер зур өлеше. Һәм чыннан да Тукайны бирә алган халыкның киләчәге бар, киләчәге зур һәм киләчәге якты. Бәйрәм белән дуслар. Бик зур рәхмәт, Ринат. Амин. Нәкъ шушы фикерләр һәммәбезнең дә күңелендә тантана итсен иде. Санкт-Петербургта яшәүче милләттәшләребезнең тагын бер бүләкле сәламе бар. Иң еш ятылып торган шигырь авторын әйтеп тору кирәк тә түгел. Габдулла Тукайның әсәрләре 26 телгә тәрҗемә ителгән. Һәр кайсыбызга ана сөте белән, бишек җыры белән яисә башлангыч сыйныфларда ук калебебезгә сеңгән юллар, газиз, якын, кадерле юллар. Хәзер вәгъдә ителгән бүләккә күчәбез. И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Ana dilim bana mutluluk anlamama yardım etti. Дар авал, мадар баин забон, захварарота доду сурут мехона. ثم قال جدتي قصة كل ليلة. Oh, my native language. Whenever I needed, that were you to help me so much. Meine Freude, meine Traurigkeit seit meiner Kindheit verständlich. Родний язык, моя первая молитва за тебя. Прости меня, отца и мать, великодушен будь мой Бог. Урман, халык әкиятләре аша кечкенә Тукай күңеленә шүрәле үтеп керә. Бала хыялында туган әлеге образ гомер буе шагыйрь белән бергә атлый. Хәтта күп кенә хатларына, мәкалә һәм әсәрләренә ул шүрәле дип имза куя.
Аның әдәби тәхәллүсләре дә 20дән артык Луиза һәм аларны әдәбият галиме профессор Зөфәр абый Рәмиев шактый нык өйрәнгән иде. Тәртипле бул сәхифәсендә Тукай музеена барып, Аяз белән әз генә шукланып алырбыз. Быел барлык татар дөньясы бөек татар шагыйре Габдулла Тукайыбызның 135 еллык юбилеен билгеләп үтәчәк. Шәһәребездә аның исеме белән бәйле урыннар бик күп. Мәсәлән, Тукай урамында урнашкан бер йорт бар. Вакыт монда әйтерсең үзенең агышын туктата да, сине бер мәлгә тормыш гызыксыннан аерып, ерак тарих, зур әдәбият дөньясына алып кирип китә. 19 гасыр азагы, 20 гасыр башы гүзәл архитектура истәлеге булган әлеге бинада татар халкының биек шагыйре Габдулла Тукайның әдәби музее урнашкан. Безнең сәяхәтчеләребез Зәйнәп белән Аяз бүген бу музейда. Аяз үзен тәртипле татарга сүз бирде. Шулай бит, Аяз? Әйе. Без музей буенча сәяхәтебезне башлыйбыз. Аяз, син нәрсә? Музей ул театр кебек. Башта эскимыңны салырга, аннан соң аны гардеробка тапшырырга кирәк. Тукайның тормышы, иҗаты, аның шәхси әйберләре белән танышырга, шагыйрь яшәгән 19 гасыр ахыры, 20 йөз башына сәяхәт Аяз булганда тыныч кына узамысың. Бар нәрсәне күрергә, белергә теләгән Аяз экспонатларын да үз итте. Аларны тотып карап өйрәнә башлады. Баксаң, бу тоела икән. Аяз, тагын тәртип боза башладыңмы? Төшәле төш урындыкта. Мин сиңа күпме тапкыр әйткәнем бар. Музейда экспонатларны тияргә һәм алар янында уйнарга ярамый. Чөнки бу аларга зыян китергә мөмкин. Бу бит уен майданчыгы түгел. Монда көненә меңләгән кеше килә. Һәм һәрбер кеше аларны тия башласа, алар бозылырга мөмкин. Шуңа күрә бүтән булай эшләмә. Тәртипле бул. Ярар. Музейга кеше тарих белән танышырга, белем алырга килә. Бирдә үзеңне тәртипле тоту мәҗбүри. Шауып йөрергә, телефоннан кычкырып сөйләшергә ярамый. Аяз, син нишлисең? Әлеге җайланма рәсем ясар һәм кулланыр өчен түгел. Биредә син Габдулла Тукай турында күбрәк мәгълүмат белә аласың. Синең тотышың да һәм киемең дә гел бишлек булырга тиеш. Аңладыңмы? Әйе. Бар экспонатлар белән танышып, бик күп мәгълүмат туплаганнан соң, Аяз икенче килгәндә барлык кагыйдәләрне үтәргә ышандырып кайтып китте. Менә дусларым, бүгенге музей буенча сәяхәтебез тәмам. Димәк, музейда ашарга, шабып җиргә ярамый. Аяз бу кагыйдәләрне яхшы белә дип уйлыйм. Ә сез бу кагыйдәләрне гел үтәп җирсәгез, сез һичшиксез тәртипле бала булачаксыз. Шаян ТВ каналын караган балалар Аяз ясаган күп хаталарны ясамый. Чөнки алар тәртипле булырга кирәклеген бик яхшы белә. Шаян ТВ каналындагы барлык тапшырулар, мультфильмнарда сине акыллы һәм тәртипле итә. Шаян ТВ кара, булырсың шәп бала. Милли орнаментның тарихы кайчан башланганын әйтү кыен, әмма шунысы апачык, элек-электән татар күлмәкләре зауклы һәм кыйммәтле булган. Чөнки һәрберсендә күңел җылысы кергән шигуе бар. Ә инде ул киемдәге сызык, бизәк, төрле детальләрнең мәгънәсен ачыклый башласак, монысы үзенә бер кызыклы тема була алыр иде. Исәнмесез. Бүгенге бәйрәм рухы миңа да тәэсир итмичә калмады. Белеп ки сәхифәсен нәкъ менә Тукай чорындагы киемнәргә багышларга булдым. Дөресрәге, ул заман традицияләренең бүгенге модада чагылышына. Соңгы елларда татар бизәкләре төшерелгән киемнәрне сайлаучылар күбәйде. Татарстанда гына түгел, бөтен дөнья буйлап дизайнерларның милли тамырларга мөрәҗәгать итүе күзәтелә. Милли мода бүген яңарыш кичерә. Татар бизәкләре көн күрешкә кайта. Бу ни өчен шулай? Татар яшьләренең миллеккә сусавымы, әллә инде башкалардан аерылып тору теләгеме? Бүгенге дизайнерларның иҗатына күз салганчы, әйдәгез 19 гасыр азаган, 20 гасыр башындагы моданы барлыйк әле.
19 ғасыр азағында иқтисади үзгәрешләр, сәүдә мөнәсәбәтләре киңәю, татар халкының гадәти үз киеменә дә үзгәрешләр кертә. Нәтиҗәдә яңа стильдәге татар милли киеме барлыкка килә. Зур үзгәрешләрнең берсе киемнәрнең яңа төр өлге белән тегелүе. Күлмәкләрдә кысып торган бил барлыкка килә. Иңсәләргә нык кына җыртылган киң җиңнәр тегелә. Муены традицион утыртма яка белән эшләнелә. Авыл хатын-кызлары көндәлек тормышта киҗе мамык тукымадан күлмәк кигән, үсемлек орнаментлары җигелгән алъяпкыч яулык япкан. 19 йөз ахыры 20 йөз башында зур бәрхәт калфаклар урынына кечкенә калфаклар кулланыла башлый. Алар да яулык, япма яисә ефәк шәл астыннан кадап калдырыла. Татарлар элек-электән йомшак табанлы читек кигәннәр. 20 гасыр башында хатын-кыз итегенең озынлыгы кыскара, ләкин үкчә өстәлә. Татар читекләре гадәттә Казан татарларына гына хас булганча махсус каюлы күн техникасында башкарыла. Ирләр киеме гадәттә кара төстә. Казакиннар озын камзул, киң кара чалбар, кара түбәтәй. Шунсы куандыра, республикада татар бизәгенең эстетик завыгын көндәлек тормышка кайтаруны максат итеп куйган дизайнерларыбыз күп. Аларның иҗатларына да күз салыйк. Дизайнерларның милли мода турында да фикерләрен тыңлыйк. Беренчедән шунысын әйтәсем килә, без кызганычка каршы 100 елны югалттык. Менә революцияга кадәр ниндидер үзгәреш барды. Беренче калфактан ул башка төрле иде бит. Аның формасы башка төрле иде. Ул менә минем шикелле кешеләр, тегүчеләр, модельерлар аны үзгәртә бардылар. Ә инде революцияга барып җиткәч, революция башлангач, безгә ярамый башлады. Ул милли киемнәрне кияргә, шуның өчен хәзер инде менә тагы кызыксына башладылар. Нәнәк 100 ел үтте. Инде менә мин ничектер үзгәртергә тырышам. Чөнки инде 21 гасыр, әмма дә ләкин мәсәлән минем биемнең әнисенең күлмәкләре, аларга инде 100 елдан артык, ниндидер бәйтәкләрен, ул бит гүзәллек китерә күлмәкләргә, бәйтәкләр, изүләр, ул модага хәзер керде. Ниндидер менә сәдәпләр, менә шундый кичкенә элементларны кертә башладык. Әмма дә ләкин менә ансында алынырга кирәк түгел. Әйтик, силуэт, ул камзоллар. Ул камзолларны хәзерге вакытта киеп булмый. 19 гасырның камзолларын уңайсыз була. Шуның өчен ниндидер модернизация ясап, әз генә үзгәртеп, тукымаларын үзгәртеп, силуэтын үзгәртеп, барбер татар милли итеп калдырасы килә. Әлбәттә, хәзерге вакыт милли кием ниндидер яңарыш кичерә. Безнең милли киемнәребезне хәзер яшьләр кия башлый. Хәтта гади киемдә дә ниндидер аксессуарлар кертеп, ниндидер компонентлар кертеп, гади киемне дә милли итеп ясыйлар. Әлбәттә, ул безнең милләтебезне, татар милләтебезне яңадан да ничек алга алып баруны күрсәтә һәм киләчәгебезне күрсәтә. Һәм без фабрикалар, дизайнерлар кебек шуңа бик шатланабыз. Һәм хәтта хәзерге мусульман киемнәрендә дә күп кенә милли компонентларны кертергә тырышабыз. Шунсы сөендерә, ил җитәкчеләре дә милли үрнәкләр яклы. Менә инде берничә ел президент Рөстәм Миңнеханов та күтәртмә якалы костюм кия. Әлеге образ белән ул да 20 йөз баш татарларын хәтерләтә. Сәхифәнең танылган татар модельеры Рөстәм Исхаковның сүзләре белән тәмамлый. Киенү аңнан башлана. Заман шаукымына бирелеп, асылыбызны югалтмыйк дигән теләктә мин сезнең белән саубуллашам. Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрының иҗат коллективы 2021 ел Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы уңаеннан Телебез дип аталган җыр иҗат итте. Бу җырның презентациясе берничә минуттан булыр.
Әлегә кунакларыбыз белән җыр тарихын барлык. Бездә кунакта Татарстанның ат казанган артисты Зөлфия Вәлиева белән җыр идеясе авторы Илфак Хафизов. Хәерле иртәләр, исәнмесез? Бәйрәм бүген. Бәйрәм белән сезне. Тәбриклибез. Һәм әлбәттә инде Зөлфия сезнең җырлар язганны белә идек, матур җырлар инде хитка әйләнгәннәре дә бар. Ә менә булай гимн язып карарга дигән омтылыш ничек туды ул? Гомердә дә гимн язырга хыялым юк иде, теләгем дә юк иде. Менә Илфак булмаса, мин гимн язмас. Шулай итеп. Этәргеч бирде. Этәргеч бирде. Әйе. Нинди гимн турында сүз бара? Берничә сүз Илфак. Әйе. Без аны башында ук гимн ук булыр дип уйламаган идек инде. Гыйнвар ахырында, тел елы бит инде ел башында бик нык сөйләнелде. Бер көнне йоклар алдыннан төнне килә инде шундый тил уйлар. Шундый уй килеп төште дә, теге яткан җиренә сикереп торып шигырь яздым да, мәйтәм туктале яздырып карыйк әле. Аннан алда без инде теге театрда бәләкәй генә шушы тел елына багышланган шигырьләрне видеога язадырык. Зөлфия апа белән яздырып карадык та, карамәйтәм Зөлфия апа шундый җиңел генә. Әйдә Илфак яздырабыз диде дә, иң беренче шундый яздырып карадык шигырьне. Кара, мәйтәм бу җырны да биреп карыйм Зөлфия апага. Чөнки мен моның ахырына кадәр барып җитәренә бик үк теге тәгаен ышанмаган идем. Эшләп карыйк, барып чыкса әйбәт була. Барып чыкмаса, ярар инде, без бит театр дөньясында кайнарбыз дип инде. Шуннан соң бу шигырь туды, нигә театрга җигереп бардым икенче көнне иртән. Шамил абый бар инде безнең, Фәрхәдинов, аның мәйтәм ул теге язучы булгачтан, әйдә төзәтик дип ул әзрәк фикерләрне алмаштык та, Зөлфия апаны тотып алып, шунда театрда янда, мәйтәм Зөлфия апа сер итеп кенә әйтә. Теге әле эшләнмәгән эшне бит кычкырып җиреп булмый. Менә шушындый идея бар. Тел елына. Әйдә бер җыр язып карыйк әле. Безнең театр артистлары белән җырларга. Әйтик теге бәйрәмнәр күп булыр, рәхәтләндереп, сәхнә тутырып, зал тутырып җырларбыз бәлкем. Шундай итеп, аннан соң берәр нинди җай чакса, бәлкем клип итеп, телевидениега, Инстаграмга, Ютубка да керттербез мәйтәм. Хыялландык инде. Шуны хыял ишетә. Шуннан соң Зөлфия апа әйтә, ни ди, ярый Илфак, эшләп карарбыз инде диде дә, әле ул да бик ышаныч белән шундук алынмады. Ләкин мин дә сөйләштек тә, берникадәр вакыт үтте, мәйтәм, ярар, булармы юкмы? Кем белгән? Юктыр инде күрәсең, Зөлфия апаның вакыты булмады ахырсы, бер 2 атна үткәчтен, башка эшләр белән инде мавыкканым, Зөлфия апа килде. Илфак, без төн утырып ди, Гөлчәчәк апаң белән әзрәк шигыреңнең сүзләрен үзгәртеп, җыр яздык ди. Гөлчәчәк Хафизова. Гөлчәчәк Хафизова. Аннан соң инде Гөлчәчәк апа белән очрашып сөйләшкәнем, Гөлчәчәк апа ничек яздысың? Соң ди, өйдә ди, ашарга зилә утырам ди, Зөлфия килеп керде ди, кружкасын тотып ди. Кружкасын нотасын тотты да, минем пианинога кереп утырды, анда синтезаторлар бар икән. Менә мин җыр яздым. Алар бит инде күршеләгенә, мин ерак. Әйдә, миңа әзрәк шигырь туры килми, бераз гына ятып бетми, сүзләре кигә ятып бетми. Гөлчәчәк апа көлеп әйтә, мин ди бөтен эшемне ташлап, без төне буе җыр иҗат иттек ди. Шуңа күрә инде авторлары Гөлчәчәк апа күбрәк төзәткәндер инде. Аның идеясы гына мин идея. Аннан соң алар шулай кызып китеп, алар менә шушы теге бәләкәй генә башланган юморлам зурайды да, аннан Зөлфия апа гел җиң сызганып, шушыны безнең театр артистлары белән 4 тавышка бүлеп, аларны репетициягә җыеп, аннан һәрберсе белән эшләп индивидуаль дә эшләде инде уларны. Бик мактады. Хор башкару дигәндә Хафизов, Зөлфия Вәлиева, Гөлчәчәк Хафизова чылбырны дәвам итик әле. Чылбырны дәвам итик. Чөнки андый беләсезме, менә ничектер ул күктән иңгән буласы эш булса, амин дигән сәгатькә туры килсә, аннары тартыла башлый. Шуның хәтле талантлы, матур кешеләр. Рәсим Фасихов безгә аранжировка ясады. Ис китмәле. Шундый матур аранжировка ясады. Аннары Ильяс Камал оркестры белән кушылды. Хор дигәннән, мин бит инде беренче белемем минем хор җитәкчесе. Шуңа күрә мине бит хөкүмәт 4 ел буена укытты шушы эшкә. Менә шул эшне искә төшереп, тагын ноталарны шул көйне 4 тавышка салып, альт тенора, баслар, сопранларга бүлеп, партияларга бүлеп, матур итеп безнең театрыбызның труппасы, шуның хәтле сәләтле, талантлы артистлар 4 тавышка шул гимнны матур итеп җырлап, горурлык, менә минем өчен зур горурлык. Эшләрдә бик нык кайныйдыр теге театрның үз тормышы бар бит. Шулардан калып бөтенесе җыелып тавышлар белән репетициялар ясап. Бүген бу әсәр Аллаһы бирсә халык алдында башкарылачак. Бүген халык алдында башкарылачак, президент каршында башкарылачак. Амин, амин, амин. Ни опера театрында Габдулла Тукай премиясе лауреатлары кутлаганда
шул җырны башкарабыз без. Демәк, дебют булачак сәхнәдә беренче тапкыр. Беренче тапкыр дебют. Дәвамлы булсын, бәрәкәтле булсын, бөтен дөньяга таралсын, татарларга таралсын иде ул. Амин, иншалла. Без инде Зөлфия Вәлиева һәм аның иҗатташлары эшләгән әйбер начар булмастыр дип уйлыйбыз. Дәвамлы булыр дип уйлыйбыз. Иншалла сезгә иҗади уңышлар, менә шундый кайнар сөенечләр, иҗат сөенечләрегез күп булсын. Рәхмәт бик зур, тагын бер кат бәйрәм белән. Туган тел көненә багышланган чыгарылышыбызны тәмамлау күңелсез булса да, әмма вакыт туктап тормый шул. Эш атнасының икенче көне сишәмбедә дә манзараны Луиза Закирова белән Илдар Кыямов алып барыр дип өметләнәбез. Ал хәбәргә күз салыйк. Алар кыю һәм иркен фикерле. Һәр чорның яшь шагыйрьләре турында шулай диләр. Язучылар берлегендә узган очрашудан безнең репортаж. Ә сез буш вакытыгызны нәрсәгә багышлыйсыз? Галимнәр мисал өчен рәсем ясый. Аларның иҗат җимешләре белән танышырбыз. Киләсе очрашуда яңа тренировкалар эшләрбез, уйлап табарбыз. Һәм онытмагыз, хәрәкәттә бәрәкәт. Җыры барның җирдә даны булыр, бәйрәмнәре булыр мәңгегә. Без бәхетле, без шагыйрьле халык, без тукайлы халык мәңгегә. Эльмира Шәрифуллина сүзләре белән тамамлыйк. Башка сүзләр артык булыр кебек. Шулай да берничә сүз әйтәсе килә Луиза. Бар күңелләрдән җылы, йомшак синең каберең ташы. Шунда тамсын күз яшемнең иң ачы һәм татлысы. Бөек шагыйребез үзенең әнисенә багышлап менә шул сүзләрне язган. Һәм Луиза менә мин үз гомеремдә шактый гына җирләрдә гастрольләрдә булдым. Финляндиядә, Төркиядә, Ригада, Прибалтика илләрендә һәм татарлар яшәгән башка төбәкләрдә. Кызыксынуым буенча мин зиратларга да киреп йөрергә яратам һәм анда гарәп хәрефләрендә, латин хәрефләре белән, кириллица белән язылган Тукайның менә шушы сүзләрен очрата идем. Бу нәрсә турында сөйли? Димәк, без Тукайлы халык, димәк без тормышыбызның бер генә мизгелендә дә Габдулла Тукайны онытмыйбыз. Хәтта ахират дөньясында да безне аның сүзләре озата бара. Шуңа күрә без аны үзебезнең пәйгамбәрбез дип саныйбыз. Без Тукайны беләбез, без татарча сөйләшәбез һәм татарлар булып яшибез. Исән-имин булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.